Атна башындагына һава температурасы 0-дән югарырак булса, атна ахырына көннәр бераз суытты. Белгечләр әйтүенчә, һава торышының булай торуы кыш башы өчен бер дә хас түгел. Хәзер норма буенча урамда -6 градус булырга тиешле синоптиклар. Бу атнада без термометрда оннан 8 градуска югарырак санны күрдек. Татарстанга җылы һаваны Атлантик циклон алып килде. Зыяны башка ил һәм төбәкләрдәге кебек зур булмаса да, күңелсез хәлләре бар иде. Атна башыннан ук көчле яңгырлардан Казан сулыкка әверелде. Бер көндә башкалада айлык явым-төшемнең 40% яуды. 22 урамда чыбыклар дымлану сәбәпле светофорлар софтан чыкты. Ауган агачлар килеп төшкән мәгълүмат такталары. Мондый күренешләр адым сайын иде. Синоптиклар мондый һава торышының Татарстанда 69 ел булмавын хәбәр итте. Көзнең соңгы кышның беренче көне бик җылы иде. Чагыштырып карау өчен без соңгы 5 елда шушы көннәрдә төшерелгән материалларны карап чыктык. Көннәр бик карлы, я салкын булган. Яңа ел бәйрәмнәрендә пиротехникага игътибар аеруча да зур. Һәр татарстанлы аена 9 сәгать вакытын телефоннан сөйләшеп үткәрә икән. Прививка турында сөйләгәндә таяк ике яклы. Атна дәвамында температураның әле плюс, әле минус булуы һава торышы үзгәрешләренә сизгер кешеләргә йогынты ясый. Шул рәвешле бу көннәрдә медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итүчеләр саны арткан. Безгә бик олыларга бик авыр инде. Дөресен әйткәндә, давление минем бик каты. Дигәндә монда дәрт төшми дә, дару җан төшми. Кибеткә генә чыгып кирсәң дә менә это куркып чыгам инде, егылмасам ярар иде. Кан тамыры авыручылар, кан басымы авырулар булган кешеләр, алар бигрәк тә игътибарлы булырга тиеш шушы көннәрдә үзенең сәламәтлегенә. Гомумән алганда профилактик чараларына килгәндә инде, әлбәттә, кеше күбрәк игътибар итәргә тиеш чыныгуга, бу яшь кеше булса да, олы яшьтәге кеше булса да, кешеләр исекларга тиеш кимендә безнең 8 сәгать. Аннан соң әйтергә кирәк безнең стресс, ситуацияны үзгәртеп булмаса, бу ситуация карашына үзенең үзгәртергә кирәк. Кар практически юк. Ул 5-6% полоса буйларында гына калды. Басулар ачылып бетте. Көннәрнең җылынуына әлегә иң сөенүчеләр авыл хезмәтчәннәре. Уҗымнар бик начар табигать шартларында, коры җиргә чәчелде диләр Арчада. Хәзер үсемлекләр кардан ачылган, яуган яңгыр туфракта дымны арттыра. Татарның шундый мәкале бар бит. Көзен чәчсәң көлгә чәч дигән. Инде без дым булмаса да бөтен техника чәчүгә чыкты. Үзем культураларын чәчүне туктап торган вакытларда булды, шикләнеп, дашы чәчик микән, юк микән дип. Ләкин инде 1 сентябрьгә кадәр Мәр районында куелган чәчелгән мәйданнар чәчелеп беткән иде. Татарстанда быел 530 меңгә якын гектарда уҗым культураларын чәчәргә планлаштырган булганнар. Корылык сәбәпле 480 меңгә кала. Авыл хуҗалыгы министрлыгында соңгы яңгыр безнең файдага диләр. Вакытында чәчтеләр, уҗым тикшелеп чыкты. Күпмедер стресс таутырда, яннары безнең яңгырда яуганнан соң барыр безнең үзенә кирәк кадәр шикәрен туплап, үсеп, күченегә дигәндә күчене фасына күчеп, нормаль рәвештә керде. Табигатьтә үзгәрешләр бөтен дөнья буйлап күзәтелә. Белгечләр әйтүенчә, соңгы 6 ел метео күзәтүләр тарихында иң җылысы булган. 2020 ел аеруча, узган ел уртача температура 15 градусны тәшкил иткән. Соңгы 100 елда Татарстанда уртача температура 2 градуска күтәрелә. Табигать өчен бу бик күп. Тарихка күз салсак, глобаль җылыну аркасында 70нче еллардан соң республикада көтелмәгән хәлләр ешрак күзәтелә башлый. 2007 елның җәендәге давылны, 2010 елга аномаль эсселекне, урманнар януын, уңыш булмауны һәркем хәтерли. Соңгы 10 елда иң салкын декабрь 2002 елда теркәлә. Ул вакытта һаваның уртача температурасы -19 градус булган. Иң җылы декабрь 2006 елныкы. Уртача температура -3 була. Быелгысы да шушы күрсәткечне кабатлар ахыры. Халык синоптигы Рәис Шәкуров бу кышны салкын булмаячак ди. Минем санамышлар буенча менә мин бал кортларда тутам бит инде. Умарталар тутам. Аларның карадым мин кирип чыгып йөри торган тишекләрен. Һәм кырыйдагы рам кырыйларын карадым. Алар аны сылап битермәгәннәр ни белән? Прополис белән. Алар салкын буласы булса, бер корт кирип йөрлеккән әйтеп калдыралар тишекне. Ondan sonra tavuklarga aptiradım. Tavuklar indi kış salkın bulası bulsa, benim 50 tavuk var. Onlar onu avgust ahırı sentyabr başında yün alıştıralar.
Әле менә бүгенге көндә дә алар йоннарын кыеп бетермәделәр. Татарстан синоптиклары исә табигатьтә үзгәрешләр дәвам итәчәк дип фаразлый. Бу кышта температура еш кына 0-дан өскә һәм аска күчәчәк. Осадки в основном уже в виде снега, мокрого снега. Алдагы көннәрдә һава торышы кабат үзгәрә. Республикада, бигрәк тә көнчыгыш районнарда юеш кар һәм томан көтелә. Юлларда бозлавык булачак. Машина йөртүчеләр игътибарлы булсын иде. Россиянең гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе дә бу кышта һава температурасы үзгәрүчән булачак ди. -20 градуска кадәр салкын да, плюслы җылы көннәрдә теркәләчәк. Табигатьтә ямьсез көннәр булмый, фәкать аны күрә белгенә. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.